Тәулікнің қайырлы сағатында сәлем дуслар. Футбол ойнадық, футбол қарадық, футбол дейіп жан аттық, қысқасы футбол дейіп шашны балдық та, қазір біраз тындық. Шуңа матур жырлар тыңлап, бірсінен бірсі шәп клиплар қарап, Татар эстрадасының популяр жыршыларын ашықлап, музыкаль қойма хит парадына да туқталық. Эфирда сіздің білен мен, Алиса Жамалиева, һәм біз башлыйбыз. Тек спорт тематикасынан артық шетке кетмегені бүгін хит парадыбызда қатнашушы жыршы иптәшләрнең қайсы спорт түрі белән кызыксынуларын белербез. Гомумән, алар спорт модасына ияргән микән, спорт җыны кагылдымы? Шуны бергәләп тикшерербез. Әлегә музыкаль каймакның премьерасына тукталыйк һәм бадминтон уйнарга яратучы Илмира Нәгыймованың алтын балдаклар җырын тыңлыйк. Алтын балдақ саф хисләрне бәхеткә илткән суқмак. Алтын балдақ саф хисләрне бәхеткә илткән суқмак. Алтын балдақлар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдақлар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак төп түгәрәк, ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак шагылама, күзләреннән нур тама. Алла бирсә, иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алла бирсә, иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине.
Икенче премьерны футбол жанатары Дина Вәлиева тәкъдим итә. Улы Искәндәр футбол яратканга, алар монда Казанда Португалия-Мексика уенын карарга барганнар. Оннан бик күп уйлап тормый, уңай эмоциялар җыйгаштан финал ярышына диеп Мәскәүгә дә чыкканнар. Менә ул хыялларым дип җырлаучы чын жанатар. Яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшә шакта минем улым, синең улыңда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меннән сынаулар, мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы, канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Хыялларым җитәкләшеп, хыялларым җитәкләшеп. Майкл Джордан, Коби Брайант, Шакил Анил кебек уйнамаса да, Рамил Әймәдинов баскетбол карарга һәм вакыты булганда уйнарга ярата. Уен ничектер тынычландыра, кайча хәтта атналар буе җыелган негативны да бетерә ди Рамил. Кайттым әле туган авылыма, искә алып мәктәп елларын, саф хисләргә тулып бала чакның, шаянлык үткән юлларның, саф хисләргә тулып бала чакның, шаянлык үткән юлларның. Кайттым
Qaytdım әлі Көтәм мине бүдірә Yükeler Bal kırtları Kunulan şeşekleri Kuş hislerin sipi bir keler Qaytdım әлі туған sokmaklarga Milevşeler şeşek atqanda Tau bu yılları yemler taratqanda Sandıqaşlı tağlar atqanda Музыкаль коймакның 12-нче урынында Илназ Бах. Әлбәттә, Илназга да футбол ошый. Улы футболга йөри, вакыты булганда үзе дә туп тибәргә ярата. Ә менә конфедерациялар ярышына ул бара алмаган. Вакытында билет алмадым, шуңа бик тә үкенәм ди Бах. Син минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бирүк нәселдән. Син матарда күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганымын дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәk, йөрәгәрне белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгем, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген кыя җимерләп кыя, туган яши һәр чак йөрәктә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Опа, Америка, Европа, Татарстан, Кытай, Россия, давай deyip Рәсәй җыелма командасы футбол уйнаганда җан атарга ярата Регина Тимербулатова. Бу атнада музыкаль коймакта аның «Яратмый кала алмассың» клибы 11-нче урында. Нигә минем тарафка тик бер күз салып үтмисең? Әллә чынлап күрмисең син, әллә йөрер дисең? Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың.
Muzikal koymakның hisli başqaruşысы, иң яш җырчысы Ленар Яшин «Мин синсез яши алмамын» диеп җырлап, беренче унлыкны ачып җибәрә. Ул әллә ни футбол белән дә, хоккей белән дә, баскетбол, волейбол белән дә кызыксынмый икән. Аларны караганчы мин яңа җыр язуны кулайрак күрәм ди. Dünya bay güzelliklerge, şul güzelliklerinin birisi sen. Birinci görüge ukanladım, kimne kütken yüreğim kim anlatayım. Durmuşum kisek özgerdi, başıp buluğa şul güzelliğine. Kilesine rahmet eylesin, mine baxitli etkenine. Rahmet canım, ayım benim kıyaşım. Durmuş yemin sekimli qarashim. Sokma Rabbim bizni yovuzlardan. Men sensiz yaşayolmam, yaşayolmam. Rahmat canım, ayım benim quyoshim. Durmuş yemin sekimli qarashim. Sokma Rabbim bizni yovuzlardan. Maqburim men sensiz yaşayolmam, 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 yaşayolmam. Dünya bayrak sizlerge, günşilerge, haybatsizlerge. Onlar bizni kinde sınarlar, etik bir işmik canım üzleri sınarlar. Biz biz senin bilen şunday mahtur, haydirsin sen benim işim tuğan. Biz ayırım bulada olmabız, bizni Xuday şulay yaratkan. Rahmat canım, ayım benim quyoshim. Yemin sekimli qarashim. Sokla Rabbim bizni yovuzlardan. Men sensiz yaşayolmam, yaşayolmam. Rahmat canım, ayım benim quyoshim. Turmush yemin sekimli qarashim. Sokla Rabbim bizni yovuzlardan. Maqburim men sensiz yaşayolmam, yaşayolmam, yaşayolmam. Diliya Ahmetshina sport белән әллә ни дус түгел. Ул чын мәгънәсендә музыка кешесе. Футбол матчына барганчы мин берәр шәп концертка барыр идем. Телевизордан да футбол түгел, а вокал конкурсы карар идем ди, сөярмен диеп җырлаучы Дилия. Бездә әлегә вокал конкурсы да, концертта юк. Шуңа дуслар рәхәтләнеп музыкаль кайма хит парадын бергәләп карыйбыз. Yürme hislerini көңілін yaratsa düzümsüz. Bir mezgilday qısqa ömürlerini sevmey yaşauların negisiz. Aldama canımni, aldama yürekni, doyasun bit suyup, suyup, suyup. Tepkinim mende, xatalamam canım, seni gene suyup, suyup, suyup. Yaşarman, seni gene suyarman, seni gene suyarman. Suyarman, seni gene suyarman.
Шулай спорт турында сөйләшә торгач, музыкаль коймакның 8нче урынына да килеп җиткәнбез. Биредә Роза Мустафиеваның Ана сагышы җыры. Бу җыр әле генә хит-парадыбызга кергән кебек иде. Ә бүген инде 8нче. Тагын берничә атна һәм беренче эшлеккә дә эләгер мөгаен. Тәрәзәдән күзен алмый ана, таң атканчы керфек акымый бу. Яшьлек иткән газиз балакая, бер нәрсә дә эшләп булмый шул. Әни дигән сүзне bir ишетер өчен бире ана йөрәк өлешен. Баласы кайтып юата да алмай, сыйпап чәчләренең көмешен. Сүнеп барган күмергә бек, ялгыз үтә ана гомере. Аныклары ишек шатынмаслар, көтәргә юк бала шатлыгы. Кышын җәен һәр көн Күперләрне усап, балакайы яна бара ул. Газиз балам диеп, эндәшсә дә ана, җилләр генә яга бирә шул. Хит-парадыбызның спортсменкасы ул Лилия Хаснулова һәм аның ак күбәләк булып дип аталган җыры 7нче баскычта. Лилиянең олимпиадларда җиңгән яисә уку белән бәйле диплом, грамотларына караганда спорт белән бәйлесе күбрәк икән. Ул мәктәптә укыганда җиңел атлетика белән шөгыльләнгән дисәк, бер дә арттыру булмас. Күрәсендер күңел ялаганын, яшьләр кипкән хәзер күзләрдә. Тырышмагыз инде юаталмый, нинди генә җылы сүзләрдә. Ак күбәләк булып тәрәзәгә кунып, читтән күзәтәсең сакына. Мин риза барсына, биразга булса да, яныма син җаным кайткына. Әйтелмичә калган сүзләр бардыр, яшеренгән хисләр йөрәктә. Тормыш йомгакларын сүтүләр, ялгызлыкта авыр бигрәк тә. Ак күбәләк булып тәрәзәгә кунып, читтән күзәтәсең сакына. Мин риза барсына, биразга булса да, яныма син җаным кайткына.
Дамир Зинатуллин волейбол белән бик актив шөгыльләнә икән. Бигрәк тә пляж волейболын яратам ди. Актив диюе елга 2 тапкыр уйнавын әйтә ул. Молодец, башкалар бердә уйнамаганда елга 2 уйнап, үзенә күрә ничектер активлык күрсәтү бердән начар түгел минемчә. Синди пикыдан уянам, синди бүтә көнемдә, сандуга жырыннан ыткан, матур сүзләре телемдә. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе жырымның, син уяктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе жырымның, син уяктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Син булганда партлан атлар, гүя минем миңемдән, кояшым булып балкыйсың, тормышымның күгендән. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе жырымның, син уяктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе жырымның, син уяктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе жырымның, син уяктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Ниһаят, беренче бишлеккә дә килеп җиттек. Биредән Насип яр клубы белән Фәрит Низамиев. Фәрит үзе дә спортсмен егет булгачтын, спортка һич кенә дә битараф түгел. Олимпия уеннарын, дөнья чемпионатларын кайча хәтта йотлыгып та карарга мөмкин икән. Kızlarıp laysken jilikkeylерine şeş tuzgıta deyip bilmedik. Koyağına barasak ni göresek de kişi küldürüple yürümedik. Balanların ağına kapakan idim, karlar yağıp gitkeşim aldır deyip. Bir kurdum da sina aşık kabuladım, min ağına nasip yaradır deyip. Balanların ağına kapakan idim, karlar yağıp gitkeşim aldır deyip. Bir kurdum da sina aşık kabuladım, min ağına nasip yaradır deyip. Oturdum labik yar şitine, sunun ağışlarını görmege. Yazganlarına bulsa ireşirimiz, şeşkeylerini şeşike üremege. Balanların ağına kapakan idim, karlar yağıp gitkeşim aldır deyip. Bir kurdum da sina aşık kabuladım, min ağına nasip yaradır deyip. Balanların ağına kapakan idim, karlar yağıp gitkeşim aldır deyip. Bir kurdum da sina aşık kabuladım, min ağına nasip yaradır deyip. Kilep, kara balık, ayaklarda yollar kar bulup. Işanma deysen de mine ışanam, ömür itülerge para bulup. Balanların ağına kapakan idim, karlar yağıp gitkeşim aldır deyip. Bir kurdum da sina aşık kabuladım, min ağına
Чи-чи-чи, ле-ле-ле, вива Чили deyip, Чили командасы үшін жан атып қайтқан конфедерациялар кубогы ярышында Рустам Галиев. Көптен шынды атмосферный тірі футбол қораған жоқ еді дейіл. Міне шул рәуішлі Рустам Галиевнің чилилар білән тәуге ұшырашуы болған. Көп yıllar өткеннен соң ұшыраштық тәуге таптыр. Сен қазір бит өзгергенсің, төзімдігіңді таптың. Yıllar yaman өзгерді, yürek hislerim sünedi. Yalnız başımı yeşerge, yüreğiminde күңелі. Yıllar yaman өзгерді, yürek hislerim sünedi. Yalnız başımı yeşerge, yüreğiminde күңелі. Gözlerinde bir sağışı var, gözlerinde bir kımın su. Anlamışa oturamın, ni күңелime de bir şu. Yıllar yaman özgerdi, yürek hislerim süneri. Yalnız başımı yeşerge, yüreğiminde күңелі. Yıllar yaman özgerdi, yürek hislerim süneri. Yalnız başımı yeşerge, yüreğiminde күңелі. Yaşligimini sensiz yaşay almadım. Kaderimni bilemişe uzun beni taşladın. Yıllar yaman özgerdi, yürek hislerim süneri. Yalnız başımı yeşerge, yüreğiminde күңелі. Yıllar yaman özgerdi, yürek hislerim süneri. Yalnız başımı yeşerge, yüreğiminde күңелі. Азали Зиннетнің көз нұрым жыры ұзған атна білен шағыштырғанда 2 позиция юғары көтеріліп, бұ атнада бронза басқышыны біледі. Демек, жыр өз планкасын юғалтмаған. Тизден бәлкі абсолют хитта болып қойар әлі. Ярар, әліге форазларыны шетке қойық, әм жырны тыңлық. Сен ұраған юлны, мені ұрайман, Әзләріңе түгәм көз нұрын. Сені сулаған язына мен сулайман. Қайда, қайда ғана өзің, қайда ғана өзің көз нұрын. Қайда, қайда ғана өзің, қайда ғана өзің көз нұрын. Сені сүйелген толған мені сүйелем, бүрілерге күйем көз нұрым. Сені сүйелген желген мен сүйелем. Қайда, қайда ғана өзің, қайда ғана өзің көз нұрым. Қайда, қайда ғана өзің, қайда ғана өзің көз нұрым. Музыкаль қоймақның күміш медалі Рәниф Вахитовта. Рәниф көбірек қышқы спортны ярата екен. Шуңа уақыты болғанда хоккей матчларына йөри, шаңғы шуа, биатлон қарый. Әжей күні көремсің, бар нәрседен де рәхәтләнеп ял ите.
Düşeminde sağış dengizin Sine yoğaltıp yerimin keşin kendizin Ayıklı yaşta bulsan da baribir tavaşakmın Kökke aşıp özümde yıldızda yanaşakmın Ayıklı yaşta bulsan da baribir tavaşakmın Kökke aşıp özümde yıldızda yanaşakmın Keşkine yoğaltıp yerim Dağılıyken dağılayım da gözüne köreyim Ayıklı yaşta bulsan da baribir tavaşakmın Kökke aşıp özümde yıldızda yanaşakmın Ayıklı yaşta bulsan da baribir tavaşakmın Kökke aşıp özümde yıldızda yanaşakmın Kayda yürüysen seyirklüm bir güne görün Kuru bilen eytireydim yüreğim serin Ayıklı yaşta bulsan da baribir tavaşakmın Kökke aşıp özümde yıldızda yanaşakmın Ayıklı yaşta bulsan da baribir tavaşakmın Kökke aşıp özümde yıldızda yanaşakmın Iyul ayının birinci muzikal koyma hit paradının absolut hiti da bilgili. Ул Miras. Onu başqaruvchi qiz biyirga yorata, durusturagi professional ravishda biyu bilan shug'ullana, fitnessga yuri, futbol qori, otnaga 2 bassenda da yuzi. Kim deysizmi? Albatta, Gulnaz Battalova. Eğer soğuk sular aksa Söndürüp uşakna basarma Belki esse yakınlardan Jeli parday koke aşarma Sınavlarga to'la dünya O'z maqsadingga sen to'g'ri qol Olda yo'l og'ir bo'lsa da Boshqa narsalarga oshiqma Ikkilangan chog'da bora-bora Yonatanglar orda borir izlarni yondirda Meros bo'lib qolgan ota-boboday Bolam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Yazgı saf jir bular dawa Jil bilan mahabbat taralar Suv yoqqan tufraq ham havo Har vaqt yondasha bular Mo'jizaga to'la dunyo Umidimni ura xiyolga Olda yo'l og'ir bo'lsa da Boshqa narsalarga oshiqma Ikkilangan chog'da bora-bora Yonatanglar orda borir izlarni yondirda Meros bo'lib qolgan ota-boboday Bolam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a topa 15 eng populyar jirchini ochiqladik, sport dunyosida da qisqa g'ina kuzatuv yasab oldik. Shuning bilan do'stlar, bugungi muzikal qo'yma hit paradi tamam. Sizning bilan men Olisa Jamalieva bo'ldim. Esen sog' bo'ling'iz, motor jirlar tinglagiz, sportga da vaqt topingiz ham albatta yoratib yashagiz. Sog' bo'ling'iz.